Дәүләттән грантлар, субсидиялар, җитештерүчеләрдән сыйфатлы продукция һәм өстәмә эш урыннары. Узган ел Мамадыш районы аграрийлары республикада лидерлыкны саклап калды. Эш крестьян фермер хуҗалыгы агростартап программасында катнашып, 10 миллион сумнан артык 6 эшмәкәр 29 миллион сумлык, бер кооператив 9 миллион сумлык ярдәм алды. Алдагы язмабыз шушы программада катнашып, үз хуҗалыгын булдырган фермер Зөлфәт Шәйдуллинның күркәм эшләре турында. Мында да кадәр сыерлар, бunda бүлмәләр, мында без авыл торганнар. Зөлфәт Шәйдуллин һөнәре буенча умартачы. Күмә хуҗалыкта бер кадәр эшләгәннән соң, туган авылы Иске Шәбиядә үз эшен ачарга тәвәккәлләгән. Умарта кортларын үрчетә, күпләп сарыклар һәм атлар асрый башлый. 5 ел элек республика программасында катнашып, 200 мең сум күләмендә субсидия алгач, тулаем сөтчелек тармагын сайлый. Акчаларын туплап, сарыкларын сатып, атларын сатып, сыйра күчә башладык инде. Кешеләрдән таналар алдык. Шуның белән арттыру ягына барабыз. Программа хәтле 3 баш сыйра тутырган идек. Анасын 8гә тиеш бит инде ул. 8 генә булмады, 15-20гә китте ул. Соң өстәлде. Агар стартапка мөрәҗәгать иттеләр инде, катнашмыйсызмы дип. Башта кирләнгән идек, соңыннан риза булып куйдык инде. Агростартап программасында Зөлфәтнең хатыны Гөлзада да катнаша. Гаилә бизнесы өчен сатучы хезмәтен тапшырырга туры килә аңа. Дәүләттән 2 миллион 400 мең сум күләмендә грант алалар. Бу акча савым сыерларына заманча терекчелек каралтылары торгызу өчен бирелә. Июль аенда башланган төзелешне дәвамлата куйганнар. Әзгенә идәннәрне җәйеп бетерәсе бар. Аннан соң утлык ясап куйсак, ут пешен саларга, инде синажлар саларга. Битте, утларыбыз кертелгән, паилкаларны урнаштырып бетерәсе бар. Бу атнада эшләп бетерәләр ала бирсә. Хәзер Шәйдуллиннар хуҗалыгында 40 баш мөгезе рәтерлек бар. Тәүлегенә 230 килограммга кадәр сөт җиштерәләр. Язга таналарда бозауласа, бу сан икеләтә артырга тиеш. Гаилә ай саен уртача 150 мең сумлык продукция сата. Игенчелек товарларын да үзләре җиштерә. 100 гектар җир алганнар. Аны эшкәртү өчен кирәкле агрегатлар белән комплектланган тракторлар да бар. Кышлату сезонына 600 тиргәк печән, җитәрлек күләмдә салам синаж тупланган. 2 авылдашларын даими эш урыны белән тәэмин иткәннәр. Фарис Мөхәммәтов, Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.